Кызыклы исемле авылларны барлауны дәвам итәбез. Бүген инде мин Биектау районында. Әлеге авыл турында пьеса да иҗат ителде, спектакльләр дә күрсәтелде, җырлар да язылды. Бу инде, аңлавыгызча, Әлдермеш авылы. Әлдермештән Әлмәндәр спектаклен күбегез хәтерлидер. Исемендә җисеме проектының киләсе чыгарылышы нәкъ шушы авыл турында булачак. Менә мин инде сразу Әлдермеш авылының мәктәбенә керәм. Тарих укытучысы белән сөйләшәбез. Гомумән, исеменең ничек килеп чыгышы, тарихы турында. Шул турында белешергә дип барам. Менә мәктәпкә килдем. Менә Илкәй апа. Бөтен тарихны беләм ди Әлдермеш авылының. Исәнмесез. Ничек сөйләшеп алабызмы? Әйе, әйдәгез. Менә Илкәй апа, Әлдермеш бит инде бик теге билгеле авыл. Әйе. Аның турында спектакльләр ясаганнар, пьеса язганнар, спектакль куйганнар. Җырлар да җырланган. Җырлар җырланган. Каян вообще менә чыккан шушы исем менә Әлдермеш авылы ничек чыккан, ничек барлыкка килгән һәм исеме каян килеп чыккан аның? Әлдермешнең авылының тарихы бик ерак гасырларга китә. Без белгәне генә дә 600 еллап тарихы бар. Әлдермеш авылы Әлдермеш сүзенең килеп чыгышы буенча берничә вариант бар. Аның иң борынгы кабер ташларына карасак, ул безнең карый унбишенче гасырга, 1500 нче елларга караган ташлар бар. Шул вакытта инде монда зур авыл булган. Ул кабер ташлары татарча язылган. Татарча язылган, димәк, татар авылы булган. Ә менә риваятьләргә караганда, монда элек марилар яшәгән дип әйтәләр. Әлдермеш ике яктан тора. Бу ягы Олы як Әлдермеш, теге ягы Кече Әлдермеш. Олы Әлдермештә татарлар яшәгән, Кече Әлдермештә марилар яшәгән дигән сүзләр дә бар. Менә 1552 нче елгы мәгълүм вакыйгалардан соң, Явыз Иван вакытында татарлар ул якларда Казан тирәсеннән куылганнан соң, бу якка күпләп татарлар күчеп киләләр. Менә бер версия буенча, шул вакытта билгеле шәхес тарихта Гали Дәрвиш Шушы якларга килеп чыккан дип, шуның исеме белән бәйлиләр Әлдермешне. Аннары Гали Дәрвиш булган, менә Дервишка поселогыннан ул зур алпавыт булган бит инде. Бу якка аның кешеләре килеп чыккан дипме, шуннан Әлдермеш дип үзгәргән дип, бер версиясе шулай, халык телендә шулай сакланган. Тагын бер гади генә самими бер версия, Әлдерми бабай килгән икән дигән бер версия, бик самими версия. Все-таки Әлдермеш түгел, Әлдерми дигән. Әлдерми бабай килгән икән дигән версия бар. Тагын бер игътибарга лаек версия, чыннан да монда марилар яшәгәннәр. Ул марилардан калган топонимик атамалар бар. Мари галимнәре килеп монда эзләнүләр эшләделәр, эзләнүләрдә йөрделәр алар. Бик борынгы каберлекләр бар бездә. Карьер бар, безнең Әлдермештә ике карьер бар. Шул карьер казыган вакытта сөякләр, кеше сөякләре чыкканнар. Анда кабер ташларының хәтта галимнәр, Галимҗан Ибраһимов исемендәге фәнни тикшеренү институтыннан килгән галимнәр дә укый алмаган ташлар бар, аларны укырлык булмаган шундый язуларын. Аларга яңа ташлар куйганнар, символический изгеләр исемнәрен язганнар. Ләкин ул ташлар бик борынгы. Алар хәтта 1500 гә кагылмый торганнардыр, чөнки 1500 гә кагылган ташның язуын бик ансат укып була. Ул татар хатынына кагылган. Ә бу зиратның хәтта масштабы билгесез. Анда булган ике кабер ташы, халык аны изгеләштереп, сөрәннәр изгелеге дип әйтеп, аны әйләнеп узып, аны кадерләп, изгеләр дип белеп шулай дип йөрткәннәр. Менә карьерда казу эшләре барган вакытта экскаватор белән кеше сөякләре килеп чыкканнан соң, ул каберлекнең зур масштаблы икәне билгеле булган. Аннары аны күпмедер дәрәҗәдә чорнап алдылар инде, хәзер дә изгеләр дип йөртелә инде. Менә чыннан да марилар зираты булгандыр дип уйланыла инде. Менә шул мари галимнәре әйтәләр, бу Әлдермеш исеменең атамасы Алдыр Дигән мари сүзеннән, ритуальный ковш, алар теленнән килеп чыга. Монда безнең ритуаллар үткәрә торган җиребез булган, алдыр изгеләр, изгеләр булган җир булган безнең монда дип. Бәйрәм вакытында ковш белән алар изге эчемлек эчә торган булганбыз без монда дип. Безнең бабайлар дип сөйлиләр. Менә ул ничектер игътибарга лаек бит бу версия. Менә шуннан, чыннан да риваятьләр... Эчә, эчә торган сосуд альдыр дип аталган инде. Алдыр дип аталган. Алдыр дип аталган. Әйе. Шуннан калган дип әйтәләр. Менә аннан соң әйтәләр, маш, машлап әйләндереп алынган, калын урманнар белән әйләндереп алынган дип. Элек бит инде чыннан да бу яклар калын урманнар белән әйләндереп алынган. Кешеләр күчеп, күчеп утырганнан соң урманнар киселеп, йортлар салынып, урманнар беткән бит инде. Марилар чыннан да булган, риваятьләрдә саклана алар турында. Кайберләре торып калган, бер әби торып калган, бик озак күчеп китмәгән. Аның яшәгән урыны Әкәй алачыгы дип әле дә бар әле. Аның буенча төрле сихри, серле, кызыклы шундый куркыныч әкиятләр, чын риваятьләр, әллә булган, әллә булмаган хәлләр сөйләнелә инде. Шундый урыннар бар. Менә шулай килеп чыгышы буенча. Ә кабер ташлары буенча менә шул 1540 41 елгы кабер ташы укып булганы. Менә шуңа багышланган. Менә шулай. Анда күренекле кешеләр, Салих Сайдашев күренә монда, Әнвәр Бакиров, Хәй Вахит дигән, Абдурахман Ильяси. Кем генә юк монда. Ана Ярулла Хәбибуллин дигән. Болар бөтенесе шул яклармы соң? Болар безнең Әлдермеш тирәсендә туган, безгә якташ, туры килә торган шәхесләр. Ә нәкъ менә Әлдермешкә кагылышлысы, иң беренче Сәйяр труппасының артистларын бергә туплаган, Сәйяр труппасына нигез салучыларның берсе, бер, берсесеннән булган кеше Габдрахман Ильяси. Атаклы композиторыбыз, көй язарыбыз Әнвәр Бакиров Әлдермештән чыккан кеше. Ә Салих Сәйдәшев ничек монда? Салих Сәйдәшев ул безнең якташ. Аның күрше авыл Эбрәдә аның бабасы туган. Ул, анда аның музее бар. Шушы шушы тирәдәге чишмәләрдән су эчкән. Ике чакрым, ике. Әйе, шушы тирәләргә кайтып, Әлдермеш Эбрә басуларында уйнап йөргән Кечкенә Сәйдәш булган инде ул. Ә менә болар Максудилар нишләп йөргән монда? Болар юк, болары күрше дип Яз авылларына, Суксу авылларына, Ташсу авылларына кагылышлы безнең якташлар. Ә менә Сылабаш авылына кагылышлы атаклы җәмәгать эшлеклесе галим безнең Хәсәнгата Габәшинең бабасы Әлдермештән чыккан кеше. Әйе. Ә бу кем булган? Ярулла Хәбибуллин бу атаклы комиссар, данлыклы татбригада сугышчысы, Комбригы, аннары Бөек Ватан сугышы полковнигы, безнең Әлдермешебезнең үзебездән чыккан каһарман шәхес. Мәктәптә балалар оешмасы аның исемен йөртә, мәктәпнең ишегалдында аңа багышланган кечкенә генә обелиск та бар. Аның турында безнең мәгълүматларыбыз да бик күп. Мәктәп эзтабарлары аның турында бик күп мәгълүматлар җыйдылар. Әйе, Ярулла Хәбибуллин. КПСС уставы дигән монда. Әйе, ул бит инде коммунист. Бу аның документларымы? Әйе, аның документлары, шәхси документлары. Наставление дигән. Әйе. Бөек Ватан сугышы, э, башта гражданнар сугышын үткән шәхес. 43 елны Бөек Ватан сугышында Сталинград сугышында алган яраларыннан үлә ул, Уфа шәһәрендә. Безнең эзтабарлар Уфа шәһәренә барып, аның документларын алып кайткан кешеләр. Бу нинди хәрби кеше ана, полковник ахры, ниенә караганда, погоннарына. Нәрсәсе белән ул билгеле бу кеше? Бу кеше Галиәскәров Әкрәм Зиннәтович, чыгышы белән Әлдермештән. Аның әтисе бездә туган. Бу Шәймиевлар белән, Камил Исхаковлар белән. Әйе, чөнки ул безнең Батыр очучы сынаучыбыз. Горький авиазаводыннан. Русча әйткәндә, летчик-испытатель. Әйе, летчик-испытатель. Менә аның балалары безгә аның костюмнарын да кайтардылар. Аннары аның хезмәт иткән. Әйе, шуның белән испытать иткән. Әйе. МиГ, Ил самолетларын сынаган кеше. Бик зур орден-медальләргә лаек булган кеше. Ә менә Шәймиев безнең президентыбыз белән очрашу мизгеле монысы ул була 96 һәм 98 елларда татарча русча укыйбыз инде. Начальник Татарского межрегионального территориального управления Федеральной авиационной службы РФ. Әйе, хәзер юк инде андый оешма. Әйе, менә ул шуның җитәкчесе була, менә аның шул вакыттагы костюмы ал җитәкчелек була. Ә, менә болаймы монысы? Әйе, анысы аның начальник костюмы. Әре кадерле булган кешеләрдән бик кадерле кешебез, безнең элекке мәктәп директорыбыз Әгъзәм абый Җәләлиев. Бөек Ватан сугышы ветераны, отставкадагы майор. Әлдермеш урта мәктәбен формалаштыруда бик зур өлеш керткән кеше. Бу мәктәпнең нигезен, зданиесен дә ул булдырган кеше. Аннан соң, билгеле, реконструкцияләр яңартылды. Музеебыз ул вакытта кечкенә генә иде, ләкин музейга эзтабарлар эшенә нигез салган кеше дә ул. Ерак-ерак фронтларга, Украина, Белоруссияләргә хатлар язып, военкоматларга авылдашларын, үзенең көрәштәшләрен эзләгән, документларны эзләгән. Монда Әлдермештән китеп, сугыш кырларында ятып калган кешеләрнең исемнәрен барлаган кеше. Хәтер китабын төзүдә, Татарстан хәтер китабын төзүдә бик зур өлеш керткән кеше ул. Менә музейның башлангычы да аннан башлана безнең. Карагыз әле авылның мәчете. Бик шәп. Әлдермештә. Аның коймасы гына нинди гранит ташлардан. Менә без инде шушы якларда Салих Сәйдәшевның нигез җепләре бар икәнен белдек. Менә аның музее бар икән. Салих Сәйдәшев музее. Менә Салих Сәйдәшев бүлмәсе. Болаймы? Бу яклар белән бәйлелеге көчлеме соң аның композиторның? Салих Сәйдәшевның әтисе һәм бабасы безнең авылда яш, туып, безнең авылда яшәгәннәр. 2002 елда безнең зиратта бабасының кабер ташы табылды. Салих Бикчәнтәй Сәйдәшевның. И, ә Салих Сәйдәшевның әтисенең кабере билгеле түгел. Туган, туганнары әйтә, Ул да бездә җирләнгән дип. Ансын табарга кирәк әле, да? Ансын таб, ансын табып булмый, чөнки анда инде ташлар таралып, ул җирләр. А, уже все индеме? Сука, вакытында суккан, итеп беткән. Салих Сәйдәшевнең әтисе 1900 нчы елда үлә. Шуңа күрә Салих Сәйдәшев туганчы ике атна кала. Ул Салих Сәйдәшев үзе монда кайтып йөргәнме соң? Кайтканмы? Ие, Салих Сәйдәшев яшь вакытта, балачак вакытта монда үткәргән. Инде 1922 нче елда монда кайтканы билгеле һәм 1954 нче елда монда туганнарына туйга кайтканы билгеле. Ансы факт, факт. Аның өе бармы соң хәзерге вакытта? Теге, шундый нигезе. Өй дип әйтмәсәң дә менә теге. Менә Безнең музей торган җир һәм мәчет торган җирләр елгага кадәр, алар бөтенесе Салих Сәйдәшевның бабасының җирләре булган. И менә. Бу музей шушы җирлектә салынган инде. Бер бер йорт урыны. Бабасы белән бер малае торган йорт урыны. Ә бу музей ничә елгы? Музей башта салынды 1990 нчы елда. Ул агач кына бина иде. Әйе. Шуннан соң фотографиясе юк икән, ни. Шуннан соң 2017 елда бу музей, ул музей яраксызлыкка килә башлады. Нигезләре таштан гына салынган, ныгытылмаган, шуңа күрә менә главалар килеп монда, район җитәкчесе килеп, Ремонт түгел, ә яңа музей салырга дип карар куеп, шулай итеп. Яңа музей Ә кем уйлады соң ошо музейны яңартырга кирәк дип? Яңартырга кирәк дипме? Мин сорап йөри идем. Ул кечкенә генә бина булгачтын, кышның көне бик салкын буладыр ие. 4 градус җылылык кына буладыр ие. Эшләп булмыйдыр ие, балаларны җыеп булмыйдыр ие ул вакытта. Шуңа күрә актовый зал гына кирәк, котельный кирәк дип сорап йөргән идем. Администрация карар кылынды. Кеше, кеше кына түгел, зур бина кирәк дип. Кеше киләме соң музейга? Киләләр, иә. Күбрәк кунаклар киләме соң или ничек? Авыл кешеләре. Балалар. Ә, балалар, ә, балалар. Күбрәк мәктәп балалары. Кызыксыналар инде Салих Сәйдәшев иҗаты белән. Кызыксыналар, Казаннан да кайталар бик күп, әле күптән түгел генә. Мама Казани дигән оешмадан кайтканнар. Бик кызыксынып киттеләр, тагын да кайтабыз дип. Үзебезнең өмет, өметтән менделәр. Менә Нияз Альфредович, бу сез күпме эшлисез инде монда Әлдермеш поселениесендә? Алты ай. Алты аймы? Алты ай, ие. Ничә авыл керә монда? Өч авыл керә. Әлдермеш, Өбрә, Сая. Ничә кеше яши Әлдермештә? Өч авылга 1067 кеше яши, ә Әлдермештә 526 кеше яши. Әлдермешнең үз үзендә генә. Әйе, теге авылы зур санала инде теге. Авыл иң зуры Әлдермеш авылы инде безнең. Әйе. Анда 526-сы Әлдермештә яши. Әйе, кеше нәрсә белән шөгыльләнә авылда? Авылда кеше хайван тота. Безнең менә Әлдермеш авыл җирлегендә район буенча да дип әйтәсем килә инде, әгәр дә район буенча да беренче урында дип. Иң күп хайван тоту безнең Әлдермеш авыл җирлегендә. Ә, ә бит монда Биектау районында. Әй, ә бит монда Казан янгыннан ничек халык кеше мал Казан, тотамыни? ну, Казанга йөреп эшләүчеләр дә күп. Анысы менә Әлдермеш җирлегендә, Әлдермеш авылында бик күп тотмыйлар хайван. Менә Сая дигән җир, авыл җирлегендә күп тоталар инде. Уйласаң, безнең җирлеккә керә дип әйтәм инде. Хайван Әйе. күп тоталар. Казан якын булганлык белән инде Казанга йөреп эшләүчеләр дә күп. И Биектау да бик якын, Казан да бик якын. Биектауга да йөриләр. Спиртзавод дигән, Усадский спиртзавод бар бездә, анда күп кеше эшли. Моннан ерак түгел. Шуңа күрә моннан ерак түгел, 12 километр бездә. Шуңа күрә бездә эш урыннары. Ә монда нинди бер предприятие кебек әйбер күргән идем, ул нәрсә соң анда? Безнең э, монда фермаларда инде элекке фермаларда сыерлар юк, ә сыерлар калмады, колхоз беткәч. Үрдәк, үрдәк үрчетәләр. Үрдәкләр алты фермада да үрдәкләр үрчетүгә заниматься итәләр инде. Үстереп саталар үрдәкләрне. Әйбәт эшләме соң болай? Эшләре барадыр? Эшләп бара, әйе. Әгәр дә начар булса эшләмәсләр иде. 5 елдан бирле эшләп килә Рәмис дигән егет. Әй, аннан соң бер ни бар, әмма сүз теге маса инде башкачарак сорау дип әйтик инде. Бу Әлдермеш авылы бит инде аның турында пьесалар яздылар, әйме, спектакльләр куйдылар, җырлар җырладылар, әйме. Әйе, әйе. Хәзерге вакытта аның менә ничектер эхосы бармы дип әйтик инде, кая табасы, теге ничектер теге файдасы, нәтиҗәсе дип әйтик инде. Нәтиҗәсен болай Тынычланды шикелле әйтә, э, алай ни дип әйтә алмыйм, элеккечә элекке кебек үк түгел инде. Но җырдагы, театрдагы э, сүзләр дип әйтимме инде, театр, ну, барыбер Әлдермешне дан нитеп тора инде барыбер. Шул җыры белән, Әлдермеш җыры белән, Әлдермештә Әлмәндәр театры белән кеше килә, менә алар сораулар бирәләр, кая яшисең бу дип, бездә булмаса да ул шулай.